Башкортстанда яшим мин. Шушы жернең баласы. Киндек каным тамган жер бу. Ата-бабам үз иткән. Монда тудым, монда үстем, тамырым тирәнгә киткән. Тауларыннан көч алам мин. Сулары сусын баса. Урманнарның саф һавасы күкрәк солышын аша. Бу серле җир башкорт иле. Дус туганлык төбәге. Башкорт татар баласының бергә тибә йөрәге. Башкортстан татары мин. Шушы җир дип җан атам. Туган җирдә туганлыкны саклыйм, сөям, таратам.